Эфирда Татарстанның көньяк чыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез, бүгенге чыгарылышта. Идарәче компанияга нинди очракта акча түләмәскә була? Торак коммуналь хуҗалык буенча белгеч йортка хезмәт күрсәтүче оешмада еш күзәтелгән хокук бузуларны атады. Сугыш узган Зәй электр станциясын төзүдә катнашкан һәм президенттан котлау алды. Зәйдә гомер итүче ветеран 100 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Яраткан газета хезмәткәрләре авылга кунакка килде. Авыл музее тарихи экспонатлар һәм суган басулары буенча экскурсия. Журналистларда тагын ниләр кызыксыну уятты. Әлмәт районы башлыгы авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре һәм җирлек башлыклары белән киңәшмә үткәрде. Очрашу утырышлар залында түгел, ә хуҗалыкларның берсендә узды. Анда көзге культуралар чәчү, туфрак һәм орлык әзерләү мәсьәләләре күтәрелде. Чит илдә җитештерелгән сабан Буразнада да аннан тышта сукалый ала. Сукалауның сыйфатын күрсәтү өчен бер чиләк су салалар, ул шунда ук туфракка сеңә. Киңәшмә Токарликов исемендәге хуҗалык кырында уза. Эшлекле очрашуның төп темасы көзге культуралар чәчү, җир эшкәртү. У большинства настрой, памятуя прошлые годы, не торопиться, но вот уже 18 число, уже время торопиться приходит, уже пора. Мы не требовали у вас 10-го выходить, но рожь уже все, надо сеять, уже никаких вариантов нету. Районда уҗым арышы 2000 гектарга якын, кайбер фермер хуҗалыклары инде чәчүгә кереште. Көзге культураларның орлык запасы булмаганнар башка хуҗалыклар белән алыш-биреш ясый ала. Авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы билгеләп үткәнчә, явып үткән яңгырлар туфракка файдага булган. Россельхознадзор туфракны анализга тапшыру кирәклеге турында искә төшерә. Лаборатория белгечләре гаризалар буенча урыннарга чыгачак. Ә менә физик затларга һәм шәхси ярдәмче хуҗалыкларга тирес сату тыела. Хуҗалык хезмәткәрләрен мондый яңалык сөендермәде. Мы каждый раз собираемся и начинаем: вот это неправильно, то неправильно. Приняли такое правило, надо по нему работать. Порассуждать можно, работать надо, но надо выяснить до конца. Не может такого быть, чтобы население как без удобрения. Терлекчелек мәсьәләсендә күтәрделәр. Сентябрьгә кадәр барлык мөгезләре терлекләрне тулысынча идентификациялау күрсәтмәсе бирелгән. Районның баш ветеринария табибы әйтүенчә, вакыт бара, бу өлкәдә исә алга китеш күзәтелми. Исемлектә әлеге эшне башламаган хуҗалыклар да бар. Көн тәртибендәге төп темаларның берсе уңышны югалтуларсыз җыю. Район башлыгы билгеләп үткәнчә, аны билгеләнгән вакытта тәмамлау алмау куркынышы янаган хуҗалыклар бар. Это расслабленный режим, когда у нас озимые не быстро созревают, яровые еще не подходят, он нас очень сильно расслабляет. Вот этот подход, что я потихоньку уберу, пусть оно сыплется, но я там никого нанимать не буду, он, конечно, вообще недопустим. Если убрать сам не можешь, значит надо нанимать. Урак август ахырына кадәр тамамланырга тиеш. Коммуналь хезмәткәрләрне һәм халыкны бер-берсе белән аңлашып эшләргә өйрәттеләр. Әлмәттә узган очрашуда хезмәт күрсәтүче оешмаларның һәм торак милекчеләрнең үзара хезмәттәшлеге турында сөйләштеләр. Шулай ук нинди эш төрләре бушлай башкарылырга тиешлеген әйттеләр һәм башка мөһим мәсьәләләрне дә тикшерделәр. Торак коммуналь хуҗалык өлкәсендәге белгеч Дмитрий Романов йортлар советлары һәм торак милекчеләре белән очрашты. Бу өлкәдә гамәлдәге законнар турында сөйләде, йортларда ремонт үткәрү вакыты турында искә төшерде. Капиталь ремонт уздыру вакыты закон буенча билгеләнә. Йорт белгеч сүзләренчә 25 елга бер тапкыр яңартылырга тиеш. Очрашуда хезмәт күрсәтүче оешмаларның һәм йортта яшәүчеләрнең үзара хезмәттәшлеге мәсьәләсе турында да фикер алыштылар. Белгеч электр белән тәэмин итү счетчикларының бушлай алыштырылырга, идарәче компанияларның подъездларда чисталык тәэмин итәргә тиешлеген әйтте. Хезмәт күрсәтелмәгән очракта аларны башкаруга ирешергә кирәклеккә басым ясады. Озак вакыт фатирда яшәмәгән һәм моны дәлилләүче документлар булган очракта Дмитрий Романов каты көнкүреш калдыкларын чыгаруга яңадан исәп-хисап ясарга тәкъдим итте. Моның өчен Әлмәттәге оператор Гринт җәмгыятенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Леногорскида ишек алды бәйрәмен билгеләп үттеләр. Якын тирәдәге йортларда яшәүчеләр күңел ачу программаларында актив катнашты. Булачак беренче сыйныф укучыларына исә мәктәп кирәк-яраклары җыелмасы бүләк ителде. Ишек алды көне күңелле ялгана түгел, күршеләр белән якыннанрак танышу мөмкинлеге дә. Әлеге бәйрәмгә өлкәннәр дә, балалар да җыелышып, күршеләр бәйрәм үткәрде. Берәүләр уен бәйгеләрдә катнашты, икенчеләр биеде, җырлады, кыскасы, һәркем күңеленә ошаган шөгыль таба алды.
а вокруг планеты Солнце и Луна. Бәйрәм белән кунакларны район башлыгы Рәхәт Хусаинов та котлады. Каждое лето в августе месяц пытаемся встречаться с населением, собираем людей, службы, чтобы немножко с вами пообсуждать, если есть какие-то темы, вопросы, и обговорить о тех делах, что делается у нас сегодня в городе и районе. Непосредственно мы продолжаем обустраивать наш город и район, продолжаем заниматься социальными блоками. Шулай ук бәйрәмдә башкарма комитет көч структуралары, коммуналь һәм социаль хезмәт вәкилләре катнашты. Шәһәр халкы аларга үз сорауларын җиткерде һәм теләкләрен ирештерде. Бәйрәм программасы күңелле уеннар белән дәвам итте. Балалар өчен аниматорлар, батут һәм тәмтумнар белән сәүдә рәтләре эшләде. Тантана барышында мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясында катнашучылар бүләкләнде. Беренче сыйныфка барачак 3 балага мәктәп кирәк-яраклары җыелмасы тапшырылды. Бүләкләнүчеләрнең берсе 7 яшьлек Эмилия Булыгина. Кыз мәктәп тормышының башлануын түземсезлек белән көтә. Бәйрәм күңелле узды, микрорайонда яшәүчеләргә ул яхшы кәеф бүләк итте. Зәйнең иң өлкән кешесе, Бөек Ватан сугышы ветераны, мактаулы энергетик Леонид Маштаков 100 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Бәйрәм кунаклары арасында безнең иҗат төркеме дә бар иде. Хәтта 100 яшендә дә Бөек Ватан сугышы ветераны Леонид Маштаков рух ныклыгын югалтмый, кунакларны урамга чыгып каршылый. Йортка аның хәрби дәрәҗәсе, укчылар полкының өлкән сержанты булуы турында токта урнаштырылган һәм ул бүген Зәйдә яшәүче 100 яшьлек 3 Бөек Ватан сугышы ветеранының берсе. Тантаналы чараны юбиляр күтәренке кәефтә каршылый. Ну, я бы сказал, вполне удовлетворительно. Ишек алдында иртәннән үк фронт җырлары яңгырый. Әнә шундый мөхиттә ветеран котлаулар кабул итте. Уважаемый Леонид Яковлевич, вас пришли поздравить с юбилеем почетные гости. Глава Заинского муниципального района Каримов Разив Галевич, генеральный... Ветеран сугыш узган исән-имин өенә кайтканнан соң Зәй электр станциясын һәм шәһәрне төзүгә үзелешен керткән. Бүген Луганскида тыныч тормыш өчен ветеранның дәвамчылары дошманга каршы тора. 78 ел элек әлеге шәһәрне азат итүдә Леонид Маштаков та катнашкан булган. При последней встрече, когда уже началась в прошлом году мобилизация частичная, Леонид Яковлевич сказал: передайте ребятам, я дождусь, когда они вернутся с победой. Да, я так сказал. Да, значит, я буквально несколько недель назад тоже проехал по линии фронта, и там я говорил от вашего имени, чтобы они возвращались живыми и здоровыми, и только с большой победой. Леонид Маштаков Зәй районының Перцовка авылында туган авылыннан ерак түгел Зәй электр станциясында эшләгән. Легендар энергетикның исеме бүген республиканың бөтен энергетика тармагы өчен үрнәк булып тора. Аның хезмәтенә танылган шагыйрь, хезмәттәше Татэнерго ветераны Валерий Полтавец та бәя бирде. Он служит многим нам примером, достоин всех высоких слов. Себя прославить хочешь делом, трудись, живи как Маштаков. Котлау сүзләре ветеранга Россия президенты Татарстан башлыгы Дәүләт Думасы һәм Дәүләт Советы депутатлары исеменнән дә тапшырылды. Бәхетлеләр һәм күтәренке кәефлеләр, бу сүзләр Баулыдагы Галактика балалары палаткалы лагерында бер атна ял иткән малайлар һәм кызлар хакында республика фестивален ябу чарасында безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Республикада палаткалы лагерьлар фестивале ел сайын төрле районнарда уза. Аларда авыр тормыш хәлендә булган һәм профилактик исәптә торучы яшүсмерләр ял итә. Быел эстафетаны беренче тапкыр Баулы районы кабул итте. Палаткалы шәһәрчек район Сабантуй территориясендә урнашты. Бер атна эчендә анда республикабызның 17 районыннан килгән 200-гә якын бала ял итте. Сменаның кыска булуына карамастан яшүсмерләр яшьтәшләре белән танышып, яңа дуслар булдырды. Мөслим районыннан лагерьга 10 бала килгән. Алар игелек, дуслык мөхитен югары бәяләгән һәм һич кенәдән кайтырга теләми. Смена ябылу тантанасында балаларны Татарстан яшьләр эшләре министры урынбасары сәламләде. Ул билгеләп үткәнчә, балаларның ялын кызыклы итеп оештыруда вожатыйлар, җитәкчеләр, оештыручылар зур роль уйный. Чара оештыручыларны һәм конкурсларда җиңүчеләрне бүләкләү белән тәмамланды. Әлмәт таңнары газетасы редакциясе үз укучылары белән очрашты. Журналистлар Яңа Абдул авылы музеенда кунак булды. Аларны биредәге экспонатлар, авыл халкының иҗаты белән таныштырдылар һәм суган басулары турында сөйләделәр.
Әлмәт таңнары газетасы редакциясын Түбән Абдулда гармун моңнары һәм җырлар белән каршы алдылар. Авыл халкалыгы газетаным яратып укый. Әлмәт кунакларына алар үзләренең тормышлары һәм музей экспонатлары турында сөйләдем. Экспозиция 7 залда җәелдерелгән. Биредә табигый археологик табылдыклар, этнография предметлары тәкъдим ителә. Моннан тыш музейда авыл халкының көнкүреш әйберләрен һәм иҗатын күрергә мөмкин. Ханымнар үз куллары белән чигелгән ашъяулыклар һәм сөлгеләрне тәкъдим иттем. Редакция хезмәткәрләренә шулай ук агач савыт-саба коллекциясында күрсәттеләр. Авылның горурлыгы, суган басулары белән дә уртаклаштылар. Элек берничә тонна суган үстерә идек дип искә ала җирле халык. Хәзер уңыш күләме берничә тапкырга кимәгән. Бу яшьләрнең суган брендын саклауда битараф булулары белән бәйле. Өлкән буын исә бүгендә традицияны саклый. Иҗат һәм авыл хуҗалыгыннан тыш газета укучылар белән редакция хезмәткәрләре тормыш көнкүреш темалары турында да фикер алышты. Журналистларның әлеге сәфәрдән алган тәэсирләре хакындагы язма газетаның соңгы саннарының берсендә урын алды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.